әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Без бүген сезнең игътибарга күренекле сүз остасы, Татарстанның халык язучысы Фатих Хөснинең атаклы «Йөзек кашы» повестен тәкъдим итәбез. Башта язучы турында берничә сүз. Әдипләребез китабында язылганча, язучы, прозаик, публицист һәм драматург Фатих Хөсни 1908 елда хәзерге Татарстан Җөмһүриятенең Саба районы Олы-Мәтәскә авылында туа. Башлангыч белемне авыл мәдрәсәсендә һәм 1917 елгы Октябрь инкыйлабыннан соң яңа ачылган Совет мәктәбендә ала. 1924-29 елларда Казандагы Вахитов исемендәге 10 сыйныфлы күргәзмә тәҗрибә мәктәбендә укый. Шунда укыганда каләм тибрәтә башлый. Казанда чыккан Безнең юл, Авыл яшьләре, Яңа лиф, Атака журналлары битләрендә 1927-30 еллар арасында яшь авторның романтик рухтагы дистәләгән лирик шигырьләре дөнья күрә. Каләмен әдәбиятның башка жанрларында да сынап карый. Казан шәһәре һәм халкы тормышыннан очерклар, репортажлар бастыра. Луиза, машиналар арасында мәхәббәт дигән поэмаларын, Көрәш кызы, Усаллар исемле беренче тәҗрибә драмаларын яза. 1929-33 елларда Фатих Хөсни Казан финанс-игътисад институтында укый. Аны тәмамлагач, армиягә алынып, 1935 елның ахырына кадәр Казандагы 1-нче укчы дивизияның махсус батальонында элемтәче, соңыннан дивизия газет редакциясендә хәрби корреспондент булып хезмәт итә. Гаскәри хезмәт мөддәтен тутырып кайткач, Казандагы газет редакцияләрендә эшли, үз хәбәрче буларак авылларда күп йөри. Күмәкләшү гарасатын кичерә торган авыл халкының ыгы-зыгылы көн күреше, уй-хисләре белән якыннан таныша. Буларның һәммәсе аның тормыш тәҗрибәсен арттыра, иҗатына яңа темалар, яңа төсмерләр өсти, каләменең шарлана, шомара баруына ярдәм итә. Бу елларда ул бигрәк тә хикәя жанрында актив эшли. 1934-41 еллар арасында язучының хикәяләре, новеллалары тупланган 4 җыентыгы басылып чыга. Мәшһүр татар артисты, гармончысы Фәйзулла Туишевның биографик материалларына нигезләнеп язылган, маҗаралы сюжетка корылган гармончы повесты һәм гаилә төзү, әхлак мәсьәләләрен яктырткан Урманда комедиясе дә әдипнең сугышка кадәрге иҗат үсешендә үзенчәлекле урын тота. Ватан сугышы чорында Фатих Хөсни барлык язучылар кебек каләм көчен фашизмга каршы көрәшкә юнәлтә. Ул Көньяк фронтында татар телендә чыга торган Сталин байрагы исемле газет редакциясендә берникадәр вакыт командировкада булып кайта. Ватан сугышы темасы совет кешеләренең фронттагы һәм тылдагы фидакар батырлыклары теге яки бу формада әдипнең шул еллардагы күп кенә әсәрләрендә чагыла. Ватан сугышыннан соңгы елларда Фатих Хөсни үзенең проза остасы буларак иҗади йөзен билгели торган зур әсәрләрен «Җәй башы», «Авыл өстендә йолдызлар», «Җәяүле кеше сукмагы», 30-нчы ел, Гыйльминиса һәм аның күршеләре, «Мәйдан», «Алтын эзләүчеләр», «Без яшь идек», «Картая белмәс картлык» кебек психологик пландагы повесть романнарын иҗат итә. Катлаулы тормыш мәйданында төрле язмыш кичергән кешеләрнең эчке дөньясына тирән үтеп кереп, аларның көн күрешен, уй-хыялларын, шатлык кайгыларын, өмет теләкләрен заманның тарихи, иҗтимагый вакыйгалары фонында үз каләменә хас психологик нечкәлек белән сәнгатьчә гәүдәләндергән бу әсәрләр 50-70 еллардагы татар прозасының җитди казанышлары исемлегендә лаеклы урын биләп торалар. Гыйльминиса һәм аның күршеләре дигән повесты һәм шул исемдәге китапка кергән бер төркем сайланма хикәяләр өчен Фатих Хөсни 1972 елда Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Фатих Хөснинең иҗат мирасында әдәби жанрлардан драматургия, әдәби тәнкыйть, публицистика, мемуар төрләрендә күренекле урын тота. Тормышта үз кыйбалаларын югалткан, көндәлек көн күреш ыгы-зыгысына, мәшәкатьләренә кереп баткан кеше типларының рухи ярдылыгын гәүдәләндергән «Еллар һәм юллар»,
Туганнар арасындагы мөнәсәбәтләр яктылыгында кешенең намусы, вөҗданы каршында җаваплылыгы кебек әхлакый проблемаларны кискен итеп куйган бер туган Таһировлар драмалары үз вакытында Татар дәүләт академия театрында куелып, тамашачылар тарафыннан җылы каршылана. Әйе, Олы дип, үзенең иҗат гомерендә 1000 еллык тарихы булган татар әдәбияты хәзинәсен баетырлык күп санлы хикәяләр, повестьлар, романнар бүләк итеп калдырды. Ләкин шулар арасында халык күңеленә уелып калган, чын мәгънәсендә әдәбиятыбызның җәүһәре булган әсәре ул мөгаен Йөзек кашы повестидер. Үз вакытында бу повестьны укымаган, аның геройлары язмышы белән әсәрләнмәгән кеше бик сирәк булгандыр. Бу көннәрдә без әдипне искә алып, күңелләребездә шушы әсәрне тагын бер тапкыр яңартабыз һәм аны сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Әсәрне танылган артист һәм нәфис сүз остасы Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләл укый. Беренче бүш. Безнең Янбулат авылында Айдарлар бер миңгә түгел. Мине Кәҗә Шаяхмәт Айдары дип йөртәләр. Ничек Кәҗә Шаяхмәт? Анысын менә хәзер белерсез. Бер чакны шулай минем әти Теләче базарыннан Гыймай Сәләхиләренә утырып кайткан. Безнең үзебезнең атыбыз юк иде шул. Барысы да исерек булганнар тегеләр. Теләче базарына бар да исерек тә кайтмаймыш. Сүз яра сүз чыккан, бәхәс киткән, дуамалрак кеше иде минем әти. Эй, ит ашыйсым килә. Әгәр булса, бер кәҗә ашап бетерер идем дип ташлаган. Тегеләр, бетерәсеңме дә бетерәсеңме? Әти, бетерәм булгач бетерәм. Бетерсәң, сиңа бер кәҗә. Бетермәсәң, син безгә бер кәҗә. Шалт ташылт кайталар да җиңел кулдан бисмиллаһи Аллаһ әкбәр бер кәҗәне йыгалар да суялар. Башкасын белмим, әмма ләкин әйткән сүзеннән кире кайтмый торган иде минем әти. Бер кәҗә итен бер утыруда ашаганда бетергән шул. Әле җитмәсә, кич кырын кайдандыр алып тагын бер стакан аракы төшергән дә Сәләхиләргә барып, аның шулпасы да булырга тиеш. Нигә шулпасын бирмисез дип дау кубарып йөргән имеш. Әнә шуннан бирле безне кәҗәнекеләр, Кәҗә Шаяхмәтнекеләр дип йөртәләр. Хәер, төкерергә, авылда кушаматсыз кеше буламыни. Кәҗә Шаяхмәт малае гына булсак та үскәнбез бит әле. Таякны ат итеп уйнауларны, мулла бакчасыннан алма шәлдерүләрне сөйләп тормыйм. Алма дигәннән безнең Янбулат авылына бер чакны шулай алма сатучы килде. Әллә шуннан башлап китәргә инде. Эй, шуннан башлап китимче әле. Әйе, июль ахырлары микән, август башлары микән, алма сатучы килде. Аты яхшы, тимгел күк, ялы көлтә төсле утырып кына тора, эшләясе, җигәне барысы да тәңкәле. Арбада зур-зур әрҗәләр, әрҗәләрдә берсеннән берсе эррәк алмалар. Кып-кызыл. Ул исе бөтен авылга җәелдисе. Госман, безнең күрше малай, ис сизәргә дигәндә аннан да җәһәт кеше юк инде. Алма исе дә иң элек аның курнос борынына барып кергән. Ул читән өстенә басып миңа кычкырды. Эй, Айдар, алма сатучы килгән, әйдә киттек. Без йөгердек. Алма сатучы атын җай гына атлатып урам буйлап бара да бара. Үзе алма сатам, алма дип кычкыра. Безнең авыл кешеләре, дөресен әйтим, алманы элек-электән бик яраталар. Карты, карчыгы, баласы, чагасы, килене, кызы барысы да йөгерә. Кайсының кулында 2 йомырка, кайсысы чиләк төбенә салып ясмык алып чыга, кайбер шуграк малайлар әбиләренең садакага дип адарынып куйган 2 тиенлек, 3 тиенлек бакырларын шәлдереп чабалар. Әбиләре артларыннан капка төбенә чыгып кычкырып кала. Садакага дигәнем генә куя алып улаттың муеның астына килгәре.
алма сатучы, мондый шау-шуларга бер дә исе китмичә, товарын мактап сата да сата. Үзе дә кияс кешиде шул каһәр. Кара күл бүрекне кыңгыр салган, өстендә трико кәзәки кесәсеннән сәгать чылбыры салынып тора. Әттелгә дисәң, товарын мактарга дисәң, авызына шайтан төкергән инде. Бу алманы сез моңа чаклы күрмәдегез, моннан соң күрәчәк түгелсез, алып калыгыз. Безнең авыл кешеләренә шул җитә кала. Этешә-төртешә кабаланалар. Янәсе миңа үлчә. Без, малайлар, арбартыннан ияреп йөрибез. Алманың исен иснәгән өчен акча сорамыйлар, алманың үзен алырга акчабыз юк, арбартыннан да ияреп йөрмәгәч безгә ни каласың? Атын күргәнмен, арбасын күргәнмен, алмасын күргәнмен, менә алма әрҗәләре арасында кысылып утырган кичкенә генә кызны, түгәрәк ак беләкле, кап-кара күзле, башына салам эшләпә кигән кызны моңа чаклы күрмичә торганмын. Алма сатучының үз кызыдыр инде ул. Бүтәннәр алма карыйлар, мин кыз карыйм. Безнең авылныкы булса, мин аның ул эшләпәсен чәнчә бармак белән эләктереп алыр идем дә, итүәсенә атып берер идем, алып бир дип соңыннан минем тирәдә тик бетерелеп йөрсен. Безнең авылныкы түгел шул. Әллә алма караган булып, арба тәгәрмәсенә басып караргамы? Бастым, кинәт үсеп киттем. Кызны хәзер колак йомшакларына чаклы күреп алдым. Әллә агач ботагында алма белән бергә үсте микән ул? Битләре нәкъ алма төсле. Үзе шул кичкенә генә куллары белән үлчәү тәлинкәсе тирәсендә маташкан була, герләр алып сала, алма тутырыша, мине ичмасам бар дип тә белми. Ачуымны китерсә, чәч үргешеннән тартырмын әле. Уйлавым булды, тартуым булды. Карамас җиреннән карады кызым. Карады, аннары көлеп җибәрде. Тешләре аппак. Алма шап шулай агарып биткәндер инде ул. Кыз үлчәү тәлинкәсе тирәсендә бераз маташты да, тагын борылды, тагын миңа карады. Бу юл инде мин аның бик очындагы кичкенә миңенә чаклы күреп алдым. Әйбәт кыз, әйбәт. Безнең авылныкы булса, мин аның ул хәйләсен табар идем. Колак йомшагыннан гына тешләп алыр идем дә. Безнең авылныкы түгел шул. Дөресен генә әйткәндә, әллә нишләдем мин? Алманың исен сизми башладым. Үземнең Кәҗә Шаяхмәт малае гына икәнлегемне оныттым. Госманнар ана һаман шул тирәдә чуалалар. Берсенә берәүгә дә сиздермичә эләктерде дә бугай ахыры. Алма сатучы килер дә китәр, иптәш малайлардан айырылырга ярамый. Ачык авыз дип соңыннан үртәп йөдәтүләре бар. Мин арбадан бер читкә китәм, берсенә дә карамаган бер төс белән басып торам. Кыз күтәрелә дә карый, тешләрен күрсәтә. Үзем дә сизми калганмын, минем дә тешләр күренеп киткән тегеңә. Шуның артыннан озак та тормады, ул кыз бик зур, бик матур бер алманы сайлап алып, әтисе күрмәгәндә генә миңа атып бәрде. Мин инде аны бик әйбәтләп кенә тотып алдым. Аннары нәрсә булган? Берсен дә белмим. Ни өчен дисәң, кинәт башым әйләнеп китте минем. Өйгә йөгердем. Малайларның әйтүенә караганда, аннары ул алма сатучы атын җай гына атлатып, безнең авылдан чыгып киткән. Кая киткән? Берәү дә белми. Авылдан чыккан чакта аның кызы бушаган әрҗәләр өстенә утырып, арбадагы бүтән әйберләрдән, әтисенең үзеннән дә, атның дуасыннан да биегрәк булып, озакка, бик озакка чаклы күренеп барган. Аның зәңгәр ленталары белән җил уйнаган, ул үзе басу капкасын чыкканнан соң да кайрылып, безнең авыл ягына таба карап барган.
Госман, курностан ал. Мине мыскыл итмәкче була. Алма сатучының кызы алманы сиңа дип атмады. Үлчәү тәлинкәсенә салам дигәндә кулыннан ялгыш төшеп китте ди. Юри әйтә ул. Ялгыш кына төшеп киткәч, нигә соң ул минем кулга килеп эләккән? Нигә Госман кулына эләкмәгән? Аннары ул менә булай була. Кыш узып, яз җиткәч, сабан чәчүләре беткәч, безнең яктагы авылларда борынгы гадәт буенча җыеннар, сабан туйлары башланып китә. Яшь киленнәр читләрне сөлгеләрен әзерлиләр, кулмак турында, сырау тоту, бал ашыту турында сүз китә. Алары аның олы кешеләр ише. Әби, Янбулат авылында безнең ише койрыксыз әтәчләргә җитәрлек. Хәер, Госман белән без әллә кайчан ук сөйләшеп куйдык. Җыеннар башланса, ат йөгертергә барачакбыз. Тизрәк җитсен генә. Көтә торгач җитте тагын. Әти ат йөгертергә барасы булма дип алдан ук колак итемне ашап куйган иде дә, әше бал пары кырып кызып киткәч, әти мине оныткан, мин әтине. Безнең якта шундый итеп әшетәләр балны. Эчкәннән соң баш тукты, аяклар гына эшли башлый. Минем әти ул туры килгәндә, әше балны мишкәсенә шумим сана дип эчә торган кеше. Теләсә булсын, быел теләгемә ирештем. Җиңел сөякле малай дип гел мине эзләп йөриләр. Рәхәт тә соң ат өстендә килү. Бөтен халыкның күзе синдә, атның кайнар ялы синең битеңә сирпелә, алда биек кылга башында берсеннән-берсе матур булып сөлгеләр күренәләр. Кайдандыр кычкыралар: "Каула, Айдар, каула!" Йөри торгач, без Мамалай җыенына ук барып чыктык. Анда Госманның анасы белән бер туган апасы бар икән, аларга кереп бераз сыра эчтек. Сыра эчкәч кәеф килеп китте. Аякны тыеп торып булмый. Кәҗә бәрәне кебек гел сикрәсеп генә килә. Юкка гына Кәҗә Шаяхмәт малай түгел күрәсең. Йөри торгач, онытылып кала язганмын. Ат җибәрер вакыт җиткән икән. Тизрәк мәйданга, халык арасына йөгердем. Госман инде бер атка менеп тә алган, колагына яулык бәйләгән, ал күлмәген балкытып, атның аякларын кыздырып йөргән була. Күзләре халыкта, янәсе күрәләр маны. Яратмыйм шулай булганып йөрүне. Йөреп беренче килсәң тагын бер хәл, иң актыктан сөйрәлергә калсаң җыгылда үл инде. Иң яхшысы җегетлекне кинәт күрсәтү, кеше көтмәгәндә күрсәтү. Язгы яшен кебек бер ялтырыйсың, аннары югалсаң да ярый. Кинәт кая, минем атны кем алып бара дигән бер тавыш ишетеп калдым. Бир абый, үзем. 2 минуттан мин инде ат өстендә идем. Атның аякларын кыздырып тормадым, аты булай җиңел күренә. Киттек. Барыбыз җидәү. Госман, мин, калганнары ят малайлар. Атлар барысы да күрер күзгә ягымлы маллар. Уйнаклап кына баралар. Арада бер озын торыклы байтал мине бигрәк тә куркыта. Еш-еш пошкыруыннан, башын чайкап баруыннан ук сизенәм, үткән хайван булса кирәк. Барып җиттек, тезелдек, чыктык. Башта 1-2 чакрым җирне барыбыз да тигез килдек дип әйтерлек. Бу араны атлар җиргә түгел, гүя хәйләгә басып килделәр. Үз атымның шамасы үземдә, камчы тидерергә ашыкмыйм. Бар нәрсәнең дә вакыты була бит. Ниндидер юл айырмасын үттек. Берәү шунда кинәт кенә ха дип кычкырып җибәрде. Колагыма җил бәрелде, тояклар ачу белән тупырдадылар. Күземне ачып йомарга өлгермәдем. Кашка байтал минем алга атылып чыкты. Аның арт тоякларыннан балчык атылып минем битемә бәрелде. Бераз вакыт күземне ача алмыйча бардым. Күзне ачарга вакыт бик җиткән иде. Алда берничә чакрым ераклыкта кылга башындагы сөлгеләр чагылып киттеләр, күренделәр, аннары тагын югалдылар. Хәйлә бетте. Безнең аяк астында хәзер җир. Җитмәсә тагын нинди җир? Я күтәрә ул, я башымны яра.
Мин ике бармагымны тишемә кысып сызгырып җибәрдем дә, беренче мәртәбә атыма камчы селтәдем. Уен түгел икәнлекне ат та сизенде булса кирәк. Кинәт сикереп алды. Мин чак кына артка очып калмадым. Күз алдымда нәрсәләрдер тиз генә яктырып киттеләр, кинәт сүнеп калдылар. Битемә үз атымның әшкелтем бары килеп бәрелде. Атыма тагын бер селтәп җибәрдем. Без хәзер Госман белән бер тигезлектә барабыз. Тагын бер селтәнсәм мин аны артка калдырачак идем. Госманга бу ошамады. Атына шәп кенә пар өстәмәкче булып селтәнде дә, минем атның алга сузылып бара торган борынына сукты. Кинәт күземә кан бәрелде. Күрә дә, уйлый да алмадым. Ачу белән ярсып, Госманның битенә камчы белән селтәп җибәрдем. Ул чайкалды, аты өстеннән очып төшеп калды. Соңыннан гына белдем. Каты сугылган икән мискенгә. 6 ай буена яңагын бәйләп йөрде, соңыннан гомерлек яра изе калды. Госманнан тагын берничә яр канаттан җиңел генә узып китсәм дә, Кашка байталдан узу ансат булмады. Сөлгегә килеп җитәргә ярты чакрым чамасы җир калганда, без икебез дә бер тигезлектә бара идек. Мәйдандагы халыкның умарта корты төсле гөжләү ишетелә башлады. Кемдер ярсулы тавыш белән "Каула! Айдар!" дип кычкырып җибәрде. Кауларга кирәк икәнен мин үзем дә бик яхшы белә идем. Шулай да ул ярсулы тавыш ярап куйды. Тартып алган төсле булды ул. Мин тешләремне кысып селтәнеп җибәрдем. Нидер аугандай булды. Быжыр күк малай артка шуды. Сөлгегә ярты җир буе калды дигәндә, минем атым Кашка байталның алдына сикереп чыкты. Күзләремә яшь килде. Үзем өчен түгел, Кашка байтал өчен. Мине ат өстеннән кочаклап күтәреп алдылар, атның муенына бик озын сөлге эленде. Атның хуҗасы Исмәгыйль абзый дигән кеше кайдадыр күргәнем дә бар күгүзен, аема карамыйча мине үзләренә кунакка алып китте. Исмәгыйль абзый үзе гаҗәп дәртле кеше икән. Мине җырлый ишетә. Ул җырлаганда мин аның авызына карап утырам. Иреннәре әллә ничек миңа таныш төсле селкенә. Кайда гына күрдем соң мин бу кешене? Хәтерләп карыйм. Юк, берни дә искә төшми. Ашагач, эчкәч, мин инде кайтып китмәкче булып ишеккә карый башладым. Кунак булу рәхәт тә, шулай да дөньяда ишек дигән нәрсә дә бар бит әле. Кергән ишектән вакытында чыгып китә белергә дә кирәк. Тик Исмәгыйль абзый минем сүзне ишетергә дә теләмәде. Бүген бездә кунарсың, иртәгә ихтиярың, теләсәң кая бар ди. Кишен менә кызлар уенына барырсың дип ышкындыра. Хәйләкәр төлкесен Исмәгыйль абый. Бер утырып бал эчтек, минем колак йомшакларыма чаклы белеп бетердең. Кайдан белгән ул минем кызлар яратканны? Ишек алдына чыгып киттем. Матур гына бакчалары бар икән, алма, шомырт, миләш, карлыган чия, баш тыккысыз. Аптырап тик торам. Нишләргә? Китәргәме, калыргамы? Шулай уйланып торганда, төптән чыгып үскән бер карлыган агачы дерелдәп куйды. Мин ни дип әйтергә дә өлгерми калдым, бер кул күренде. Кичерәк кенә кул. Башта мин аны кош дип торам. Кул икән, кызлар кулы булырга кирәк, йөрәгем шулай ди. Үзенә таба якынлашуымны күргәч, теге кулның иясе агач төбеннән кинәт пырхылдап килеп чыкты. Ул карлыган агачының теге ягында, мин бу якта. Карлыган агачы безнең билебездән генә. Мин сиңа бер вакытны алма белән бәргән идем. Исеңдәме? Сез безнең авылга алма сатарга килгән идегез. Улар ала баскыч төбеннән "Василә, син кайда? Өйгә кер" дигән тавыш ишетелә. Шулай итеп шул кош дигәнем Василә булып чыкты. Әйбәт, бик әйбәт. Ул пышылдаган тавыш белән "Син китмә, кул, бездә кул." Мин ни әйтергә дә өлгерми калдым. Ул агачларга пыса-пыса бакчадан чыкты да йөгереп өйгә кереп китте. Булай булгач, коры идән таптаучы гына түгел инде мин. Өйгә кердем дә Исмәгыйль абзыйны күреп, бүген
Кунам мин сездә, Исмәгыйль абый, дидем. Кундым. Кунмаган булсам, яхшырак булас икән. Вәсилә аш ие белән ике арада әле анысын, әле монысын ташыган булып чабулап йөрде дә, кич белән яңа күлмәкләрен киеп, ишек алдында бетерелергә тотынды. Шандыр гына кыз, бу хәтле купшылык кайдан килгән диген. Үзем 15 яшьлек малай, эчемдә шайтан утыра. Касап карарга иде бу кызны, сыңар учка сыеп бетәр иде микән? Аннары алар күрше кызлары белән чыршу килеп, әллә кая чыгып киттеләр. Ишек алды бүтәнләй бушап калды. Капка төбенә чыктым, утырып тордым, аннары әйләнеп кергән булдым. Вәсилә күренми. Йолдызлар күренә башладылар. Әллә нинди гаҗәеп йолдызлар. Үзләре яшькелт, үзләре баш очында гына диярлек. Атрап, җырлап җибәрсәң, өстеңә кыйлырга торган төсле. Шул кичне иптәш кызлары белән уйнап кайтышты, Вәсилә минем янга туктады. Син ни атлы? Айдар? Безнең атны тәки баш китердең бит син. Ничек курыкмадың? Аптырап торам. Ат өстендә килү, кызлар белән сөйләшүгә караганда, шүп кенә икән ул. Вәсилә үзе шулай шикерткә генә булса да, батыр булып чыкты. Ник сөйләшмисең? Сөйләш инде дип, минем янымда бөтерелеп торды да, ахырында миңа кулы белән төртеп, ишек алдына йөгерде. Сөйләшә алмасам да, кулга киткәч бирешмим инде мин. Песи төсле сикереп торуым булды, кызыны капка баганасына китереп кысуым булды. Шырылдаган була. Үзе шундый җиңел. Безгә тагын килгән Айдар. Тагын, дип ул миңа. Юк, мин аларга ул җәйле тагын бара алмадым. Ник дисәң, киемем әйбәт түгел минем. Ялдым, ул шук төсле, мин әти кәҗә киемнән бозып теккән кыска җиңле камзулдан. Бу белән ишенде мин. Кызлар сөйсен өчен иң элек бер пар ялтыраклы итек, бер тужурка, сатин күлмәк, хәтта кәләпүш кирәк. Җәйге эшләрне бетергәч, иң кимендә әнә шуларны эшләп кайту нияте белән шахта китәргә булдым. Эш хәзер конторда, пашпорт алуда. Башта ук шикләнгән идем, дөрес шикләнгәнмен икән. Конторда күземне ачырмыйлар. Яшелрәк әле син диләр. Тагын бер-ике җәй Янбулат кояшы астында пеш, аннары шахта тишегенә таман гына булырсың дип көләләр. Контор идәннәренә төкермәдем дә ичмасам, пашпортсыз көйгә киттем дә бардым. Юлда Кәче авылы кешеләренә очрап, алар белән бардык. Безнең ярты авыл шахтада, үзебез урнаштырырбыз диләр. Кәче кешеләре ошатып ук куйдылар. Молодец, йөрәгең җиткән диләр. Голубовка дигән шахтага барып җиттек. Чынлап та кәче кешеләре баскан икән үзен. Килгән көнне үк җыелып эчтеләр дә, аннары эт бистәсе дигән урынга кайтып сугыштылар. Нужаны минаны безнең авылда гына дип уйлаган идем. Монда да бар икән ул нужа. Монда әле озынрак сакаллысы саклап тора икән. Беренче көннәрдә үземне дә түгел, кешеләрне дә түгел, атларны кызганып йөгәдем. Сукыр атлар. Мискеннәр гомерләре буена шунда җир астында вагонетка тартып интегәләр икән. Күзгә караган төсле карыйлар җаннарым. Буларга караганда безнең җир өсте атлары кунак кызлар икән. Якты кояш астында рәхәтләнеп эшлиләр. Яшел тугайларда утлап йөриләр. Сабан туйларында инде үзләре дә ире гаша, кешене дә ире гаштыралар. Кинәт Вәсиләләрнең чабыш атлары исемә төшә. Атланыр идем дә туган үскән җирләремә кайтып китәр идем.
Atlandım atının biline, gittim sahra jire. Kilo'ma 10 gündən artıq түгел, әлі бірінші полушканы да алмаған. Көңіл шитлікке кірге тілемеген құш түсі әлі қойларда ұшып йөри. Барысы да сенің үшін бит Вәсилә, ялтырауыклы итекләр киеп кайтсам, үзеңнең дә үзәгеңне үзәрмен әле үзүен. Өмет тә киң, кисә дә тирән, акча гына аз. Бірінші полушкадан соң бұны ішләп бұлай ғана деп тілімні қозғатмақшы болған едім де, арт яқтан кімдір келіп, ең башымнан тұтып алды. Әйләніп қарасам, Рахман аби, кәшік кішісі. Маңғайыңда тир, аяқ астыңда жер исән болсын деген тилі малай. Ақшаны мында санап қына берелер. Яқташ етіп өзі білән яртыны сындырырға шақыра бармадым. Кешене білмейм, менің өз исәбім өзімді. Киім салымны рәтләрлік ақша жиып болса, мында жер астында тұншығып ятасым жоқ. Кетем, буразнама қайтам. Ертәгісін техникка бәйләнә башладым. Ни үшін бұл бұлай ғана дейм? Шарқылдап күлдігіне, біздің жер астында ни үшін бұлай деген сұрауға жауап беру ғадәті жоқ олды. Кетті де барды, тек итекләре генә күз алдымда ялтырап қалды. Тырышсам, әнә шундый итекләргә тырышам инде мин. Эшмәдем, тартмадым, 2 ай дигәндә саф 15 сум акча җыйдым. Әтеге техника һаман ачуым кабарып йөри әле. Штраф дигән булып, бөтенләй юк нәрсәләр өчен минем өстән язып чыгара икән. Полушка сайын кисәдә икмәклек, тузлык, шәйлек, шикәрлек калдырам да, калганын әйбәтләп кенә төреп, бүрек түбәсенә эшкә тегеп барам. Бірсі үстіне икенчесен теге-теге бір шақны шулай бүректің іші бүтінлей кішірейіп қалды. Тамағымнан қысып, алдашып, арысын аударып, берісін түнтәріп тұтырған едім, бушауын ол бек тез бушады. Ол бұлай болды. Бір шақны шулай баракларда шау-шу қопты. Имештер Урал яғыннан атаклы картежник келі. Біздің Голубовкаға түгел, қоя ол бізге андай атаклы кіші келсін. Үтіп барышымыз. Түземсізлік білән көтіп тұра башладық. Бистәсі туйға әзірләнген түсті әзірләнді. Бір заман мына ол келіп тә түсті. Қып-қызыл мыйықлы, көздері уыт ойнап тұра, өзі байларша. Ақ яққа, шылбырлы сағат, ботинкалары яллықта йымық. Көргәштә йөрәгім жу итеп тиккән еді, тикмәгә болмаған екен. Лампалойға қошып 2 түн ойнадылар. Кірмей ердім. Ақырында түзмәдім, кірдім. Кіргенде бүрігім бош ұшындағына тұрайды, шыққанда көздеріме шақлы батты. Шулай етіп, йөрәк тыпырдаудан туқтады, бүрік іші иркінайып қалды. Әтігі атаклы қызыл мыйық біздің шахтерлардың барлы yoqlı ақшаларын жиды да, барыбызды да ішерді. Onları өзі икенче шахтларға кетіп барды. Қызыл миықтан соң мен ақшаны бүрік ішіне тікмей башладым. Ник дейсәң, бүрік ішіне қағаз тутырып, әдәм күлдіріп жүргенше, бар күк тапқанны ашап, onları тағын иптәшләр белән әллә нидә бір төшергәләп йөрүдән дә яхшысы юк икән. Жылап утыра торган балаларым юк әле. Шулай да Вәсилә искә төшә. Теге чакны Қапқа төпләрендә үтми дә қалдым бит үзен. Табылмаған мал тау шақты диләр, әтиләр дә кайт та кайт дип хат артыннан хат тупырдатып торалар. Вәсиләне дә сагындым. Алдағы полушканы алғаш, үс башны біраз караштыргалыйм да, сәфәр. Шундый яхшы ният белән йөргәндә теге безнең штольниның техника тагын аякка килеп чалынды бит. Имеш мин терәүләрне дөрес салмаганмын. Терәүләр салырга җыенам әле, мин сиңа шәреттеш. Полушкамны алып, үзәсе эшләремне генә үзем, үземә үзем ант итеп куйдым, арт сабагын укытам мин ул дуңгызның. Җайга туры килде. Расчеттан соң иртәгә китәсе дигән көнне иптәшләр белән бераз төшердек тә урамга чыгып киттек. Байтак булганып йөрдек. Бер чакны шулай иптәшләрдән аерылып, тар гына урам буенча үзем генә килә идем.
күземә күренәме дип торам. Бу сөйләлә. Кинәт антым исемә төште, уч төбем кышыта башлады. Каршына килеп бастым, торам. Безнең эт бистәсендә нишләп йөрисең син? Шүрләде бу. Ыктамык. Берәр нәрсә шәлдергә йөри торгансыңдыр әле дидем дә, икенче кулым белән яңа гына шалтыраттым да. Ушымның кычытуы басылып ук китте. Теге кычкыра башлады, мин тагын берне. Кычкыра икән туеп җитмәгән дигән сүз. Нигә бирмәскә? Кварталлиның эт бистәсендә пычагым ише дә юк. Тавышка үзем белән бергә ишкән иптәшләр килеп чыктылар. Җегетләр, киткәндә бу таш маңгайның итеген киеп китәрмен дигән антым бар иде. Булышыгыз әле. Җегетләр тегенең авызын томалап тордылар. Мин әйбәтләп кенә ялтыравыклы итекләрен салдырып алдым. Ничек кенә булмасын, сүземдә тордым. Авылга ялтыравыклы итекләр киеп кайттым. Кайтып, бер көн тормадым, Кәҗә Шәяхмәт малае кайткан икән, байып кайткан икән дигән хәбәр бөтен авылга таралып та өлгерде. Мыек астыннан гына көлеп йөрим. Әйдә, мин әйтәм, киткәндан китсен. Кичә Сабир кызымнан Хәдичәдән хат алдым. Кәгазьне чәчәкләп тутырган Әл-Хәттин исфил мөлакат, кабул күрсәң укып бак, кабул күрмәсәң утка як дип теленә салынган. Утка якмадым, ягуын шулай да җыртып ташладым. Киндер күлмәкле Хәдичә торып торсын әле. Анда мине яшь тай төсле ефәк чукларга күмелгән Вәсилә көтеп тора торганнар. Әйдә, Мамалайга, синең апаңнарга кунакка барабыз дип Госманга әйтеп караган идем. Ул риза булмады. Ни атна, ни шинбә килешми ул. Без эш кешесе дигән була. Мин әйтәм, килешә, киттем дә бардым. Авылдаш дигән булып, Госманның апасына Нисату дигән төштем. Бер яулык белән бер исле сабын тоттырган идем. Әрәдә дә китте. Аяк астына ятып үлим сәнә дигән төсле йөри. Ул чаклысы ук кирәк түгел Нисату ти. Шулай да менә бу кош теледәй хат кисәген Вәсиләнең үзенә генә илтеп бирче. Ярты сәгатьтә узмады, Нисату ти шундый кош теле тотып әйләнеп тә кайтты. Кичкә Чишмә янында очрашырбыз, шунда кил дигән. Түзә алмыйм. Сезнең Мамалайда кич тиз буламысың ул дип Нисату тине аптыратам. Көтә торгач кич җитте тагын. Итекләремне ялтыратып, сатин күлмәк өстеннән пиджак элеп чыгып киттем. Урамның нәкъ уртасыннан барам. Булды, урамның читеннән күп йөрдек, уртасыннан йөреп карыйк әле. Чишмә буена барып бастым, кызлар су китерергә тотынганнар гына. Бираздан гармон уйнатып берничә җегет тә килде. Рәтләрен сугышка алып бетергәннәр, ахыры булары корак сөякләр. Бираздан ак чирәкләрен асып килүче Вәсилә күренде. Әллә кайдан ук таныдым. Төшемә кереп йөдәткән кыз. Дөньядагы бөтен нәрсәне онытып, сикереп каршысына чыгып бастым. Элек икебез дә телсез калдык. Аннары икебез дә бер юл сөйләшергә тотындык. Мин аңа нәрсә әйттем, ул миңа нәрсә диде. Берсен дә белмим. Аннары ул озак торырга ярамый. Әнкәйләр ачулана дип чиләкләренә су алып кайтып китте. Ул икенче әйләнеп килгәндә без тагын сөйләшергә, вәгъдәләшергә тиеш идек тә, ул икенче әйләнеп килергә өлгерми калды. Минем Вәсилә белән озак кына сөйләшеп торуым теге кыска күләгәле абыйларга ошап җитмәгән булса кирәк. Алар миңа якынрак килеп мине үчекли башладылар. Исмәгыйль кызы бер зимагур өчен саргая дигәннәр иде. Шушы икән инде зимагуры. Ябышып чыгам дип әйтә имешти. Нигә исең китте чыгыр? Әнә итекләре икәү иш. Берсе бер итектә, икенчесе икенче итектә рәхәтләнеп торырлар. Колларым шундый кычыта, ичмасам син дә тизрәк әйләнеп килмисең, Вәсилә. Гармунчы җегет инде иптәшләрен үчекли башлады. Кояк бездә, тел генә бар. Кунакларга кылга таба алмыйча йөргән андый салам сиратлар элек безнең авылга 30 теш белән килсәләр, 25 теш белән кайтып китә торганнар иде. Рәхмәт Мамалай җегетләренә. Мин үз тешемне калдыруга караганда
кеше тешен чүпләүне артыграк күрәм. Дәшмәдем, сүгенмәдем, тегеләрнең каршына килеп бастым. Ягез абыйлар, алай теш белән уйнарга яраткач, уйнашып карыйк алайса. Гармунчы җегет гармунын тартып җибәргән булып, терсәге белән янындагы җегеткә төртте. Берсе минем артыма табарак авышты, икенчесенең кулы кесәсеннән чыгып, минем якага таба үрелә башлады. Гармунчы бакаларына басып, гармунын тартып җибәрде, тик ябарга өлгермәде. Мин тиз генә пәке алып, гармунны урталай ярып та салдым. Сугыш шулай башланды, мине салкын таш кладовайга яуып кую белән очланды. Минем пәке бер чыккач, гармунны урталай яру белән генә калмаган, икенче бер җегетнең яңагын да телеп төшергән. Ә ул икенче җегет дигәнем староста малае икән. Мин Ниса түтиләргә кайтып, бәрелгән сугылган җирләрне юып маташканда, ишекне каты итеп кагып, үрәтник килеп керде. Кайда ул кеше чәнчүче бандит, мин аны төрмәдә черетермен. Үрәтникнең акырынуы мине ике тиенлектә куркытмый. Тик менә төнне Вәсилә кочагында үткәрәм дип торганда, монда таш кладовайда үткәрү генә ачуны китерә. Уйлап караса, минем ни гаебем бар? Сөям, сөйдем, сөячәкмен. Вәсилә барбыр минеке булыр. Маңгаем белән таш стенаны ватармын. Вәсиләне кешегә бирмәм. Шулай да күзгә йокы керми. Төрмәгә эләгән дип куркудан түгел, төкерәм мин аларның төрмәләренә. Бер башлангач шунда староста малайның икенче яңагында телеп төшерәсем калган икән. Шулай да әйбәт сугыштым. Гармунның теле бер якта, бакасы икенче якта аунап тапталып калды. Өчәүләп ташландылар, берсенә дә үпкәләрлек булмады. Җенләнеп ята торгач, йокыга киткәнмен. Вакытында әкрен генә дәшкән тавыш ишетеп уянып киттем. Сызылып кына ай яктысы төшкән. Кем бар анда дип ачу белән кычкырдым. Бу мин, Вәсилә. Син акырынрак Гайдар. Югыйса сизүләре бар. Аптырап калдым. Кичә 3 егет бер юлы өстемә ташланганда болай аптырамаган идем. Син монда нишләп йөрисең, Вәсилә? Чыккач, Айдар, чыккач. Хәзер ишеккә бар, мин ачкыч алып килдем. Берничә минуттан без Вәсилә белән икәү бакчада агачлар арасында идек инде. Анда биек-биек янкылар үсеп утыралар. Тын гына булып су ага, кайдандыр су тегермәненең салмак кына гөжләве ишетелеп тора. Без карт бер янкы төбенә килеп туктадык. Вәсилә әле һаман сизелерлек булып дерелди. Җиңел гәүдәсен үземә табарак тартып алам, кысып кочаклыйм. Аннары без икебез дә бер юлы нишләптер суга карап тынып калабыз. Ул ничек итеп ачкыч табу турында сөйләмәкче була. Тик барып чыкмый. Ул кинәт сүзсез кала. Сулышын еш-еш ала башлады. Күзләре әллә нинди саташкан яшь белән тулдылар. Кит моннан, Айдар җаным, кит, югыйса сине себер җибәрүләре бар. Аның кайнар сулышы минем битемә бәрелде. Нидер әйтмәкче идем, әйтә алмадым. Кәҗә Шаяхмәт малае гына идем шул мин. Киттем. Таң атып килә, ай һаман батмаган. Юл якты булып сузылып ята. Әкрен генә атлап кайтып барам. Вәсиләгә әйтергә дип уйлап та, әйтелмичә калган сүзләр бер сартыннан берсе искә төшәләр. Аңа дип, әллә ничә йөз чакрым җирдән саклап алып кайткан бүләгем дә кесәмдә онытылып калган. Мин аны тагын кайчан күрәм? Шул китүдән мин үз авылыма да кереп тормыйча җәяүләп Урал ягына киттем. Итекләрем чыдарлык, калганы турында уйлап та бир.
Siz күренекле сүз ustası, Татарстанның халык язучысы Фатих Хөснинең атаклы Йөзек кашы әсәренең беренче өлешен тыңладыгыз. Аны танылган артист һәм нәфис сүз ustaсы Хәлим Җәләл укыды. Әсәрнең икенче өлеше бүген 16 сәгать 10 минутта яңгырар. Казан сөйли. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга күренекле сүз ustaсы Татарстанның халык язучысы Фатих Хөснинең атаклы Йөзек кашы повестының икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне танылган артист һәм нәфис сүз ustaсы Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләл укый. Йөзек кашы әсәренең алдагы өлеше турында бер-ике сүз. Повестның герое Айдар исемле егет күрше авыл Сабан туенда ат чабышында беренчелекне алгач, ат хуҗасы өенә кунакка төшә. Анда ул хуҗаның кызы, авылның бала чактан ук күз атып биргән бердән-бер чибәре Вәсилә белән очраша. Ике яшь йөрәк арасында гыйшык уты кабынып китә. Айдар хәлле гаиләдә үскән кыз алдында ким-хур булмас өчен юнлы башлы кием, бераз акча да юнәтү нияте белән Донбасс шахталарына юл тота. Анда бер кадәр эшләп максатына ирешкәч, туган ягына сөйгән яры янына ашыга. Ләкин Вәсилә белән иркенләп күрешү, мәхәббәт назларын тату аңа насыйп булмый. Очрашуга барган җирдән үзенең дуамаллыгы аркасында авыл егетләре белән бәйләнешеп китеп ул бәләгә тарый. Сөйгәне ярдәмендә көч-хәлгә котылып, Айдар шул ук төнне авылдан чыгып китәргә мәҗбүр була. Төннең бер вакытында әкрен генә дәшкән тавыш ишетеп уянып киттем. Сызылып кына ай яктысы төшкән. Кем бар анда дип ачу белән кычкырдым. Бу мин, Вәсилә, син акрынрак Айдар, югыйса сизүләре бар. Аптырап калдым. Ишә 3 егет бер юлы өстемә ташланганда болай аптырамаган идем. Син монда нишләп йөрисең, Вәсилә? Чыккач, Айдар, чыккач. Хәзер ишеккә бар, мин ачкыч алып килдем. Берничә минуттан без Вәсилә белән икәү бакчада, агачлар арасында идек инде. Анда биек-биек янкылар үсеп утыралар. Тын гына булып су ага, кайдандыр су тегермәненең салмак кына гөжләве ишетелеп тора. Без карт бер янкы төбенә килеп туктадык. Вәсилә әле һаман сизелерлек булып дерелди. Җиңел гәүдәсен үземә табарак тартып алам, кысып кочаклыйм. Аннары без икебез дә бер юлы нишләптер суга карап тынып калабыз. Ул ничек итеп ачкыч табу турында сөйләмәкче була. Тик барып чыкмый. Ул кинәт сүзсез кала. Сулышын еш-еш ала башлады. Күзләре әллә нинди саташкан яшь белән тулдылар. Кит моннан, Айдар җаным, кит! Югыйса сине себереп җибәрүләре бар. Аның кайнар сулышы минем битемә бәрелде. Нидер әйтмәкче идем, әйтә алмадым. Кәҗә Шаяхмәт малае гына идем шул мин. Киттем. Таң атып килә, ай һаман батмаган. Юл якты булып сузылып ята. Әкрен генә атлап кайтып барам. Вәсиләгә әйтергә дип уйлап та, әйтелмичә калган сүзләр бер сартыннан берсе искә төшәләр. Аңа дип, әллә ничә йөз чакрым җирдән саклап алып кайткан бүләгем дә кесәмдә кунып калган. Мин аны тагын кайчан күрәм? Шул китүдән мин үз авылыма да кереп тормыйча җәяүләп Урал ягына киттем. Итекләрем чыдарлык, калганы турында уйлап та бир.
китүдән 2 елга якын. Әтиләргә дә, Вәсиләгә дә бер хат та язмадым. Әтиләргә ник язмадым? Үзем дә белмим. Әллә нинди кеше булып барам. Кемнәрдәндер үч аласы килә, билгесез ачу кайный миндә. Китсен, җәһәннәмгә олаксын Вәсиләсе дим кайчакта. Бар тапканымны эчеп, оттырып бетерәм дә, аннары тапкан. Вайда Вәсилә магнит төсле яңадан мине авылга кайтарды. Кисәмдә әллә ни рәт юк-югын шулай да эш башына рәтләдем. Кайтуым ярап куйды тагын. Мамалайда гөрләтеп туй итеп яталар. Вәсиләне Сатыш авылының кибетче Зариф малаена кияүгә биреп куйганнар. Менә хат язмый йөрсә. Эштә бер туктаусыз кайнап йөргән билгесез ачу хәзер азрак билгеле була башлады. Шәйнәп ташларга кеше дә бар, кибетче Зариф малае. Шулай да иң элек Вәсиләнең үзен күреп сөйләшергә кирәк. Ниса түтине җибәреп чакырттым, килде. Агарып калган кызый. Үзе башлап бер сүз дә дәшмәде, үпкәләгән булса кирәк. Иреннәре әйтеп тора. Ә үзе шундый матур, каршымда май айы төсле балкып тора. Туяңа тәки кайтып өлгердем бит, Вәсилә. Бик яхшы ди. Кибетче Зариф малае бөтен яктан кәеф булыр инде ул. Хәзер үк авызыңны прәник белән тыгылдырган. Сөйләшә дә алмый башлагансың. Вәсилә кинәт яшеннән курыккан төсле сискәнеп куя. Нидер әйтмәкче була, әйтми, бер читкә карап тагын тынып кала. Барып, ике иңбашыннан тота. Шундый рәхәт. Салкын күмер тотып катып биткән кулларын йомшалып киткән шулар. Эй, Вәсилә, тагын әзрәк көтмәгәнсең бит. Мин сине үзем белән алып китмәкче булып кайткан идем бит. Бер нинди хат хәбәр җибәрмичә, тагын әзрәк йөрер идем. Аннары диләп күтәрелеп карый. Күзләрендәге җәһәннәм очкыннары барысы да бер юлы минемескә чәчелгән төсле була. Ничек чыгап торыйм? Ярый. Хуш алайса дидем дә, ишеккә таба атлый башладым. Вәсилә кинәт үзенең балалыгына кире сикергән төсле булды. Җиңел гәүдәсе белән очып, минем муенына килеп асылынды. Кочаклый, үбә, үзе йылы-йылы сөйләнә. Айлар бәгырем бәхетсез итмә башымны. Алып кит моннан. Иртәгә кияү килергә тиеш. Ә син бүген алып кит. Синнән бүтән кеше юк минем өчен. Булмады, булачак түгел. Китик, җан кисәгем. Булай булгач шатланырга, көләргә кирәк. Ул тинтәк кыз җылый. Ярый, авызың прәнник белән тыгылмаган булгач бик яхшы. Бүтәнен рәтләрбез. Иртәгә кичкә әзерләнеп тор, атка салам да, аланда китәм. Кызны шулай тынычландырдым да, үзем кешегә карага күренмичә, тиз генә авылга кайтып киттем. Икенче көнне Сафаргали җизнинең күк айгырын төпкә, Госманнарның кара туры алашасын прәшкәгә җигеп, пар ат белән киттек тә бардык. Әни, кая булай җенләнеп йөрисез дип төпченмәкче булган иде дә, кайткач күрерсең, җыеныбрак торыгыз дигәч, үзе шуннан аңлады булай. Госман, мин, аннары тагын атларны тотып торырга дип тагын бер малай алдык. Кирәк ярак булса дип арак алып тыккан идем, авылны чыккач та аны бүлеп салдык, әйбәт үк булып китте.
Караңгы төшеп килә, йолдызлар калка башладылар, әкрен генә булып кичке җил исә. Әлбәттә соң безнең туган як. Төннәре куе, караңгы, кыз урлаучыларны да ат каракларында яшерә. Исән сау йырып чыгып булса, кызның менә дигәнне тиенәсең инде син, малай. Исән сау йырып чыксак имеш, пычагым булсынмы безгә? Барып та җиттек. Әле ярый Ниса түтиләренең иләре басу капкасы төбендә үк. Атларны ишек алларына кертеп, туар мичагына куйдык. Теге малайны атлар янына бастырып, Госман белән без бакча артлатып кына киттек. Алай-болай булса дип кесәмә 5 кадаклы гер тыккан идем, кирәкмәс йөк кенә булды. Исмәгыйль абзый минем иске таныш, ничек йөрергә кирәк икәнне азрак беләм. Аннары тагын кичә генә Вәсилә белән сөйләшенгән. Сәгать 10 белән 11 ярты арасында яңа инең бакчага таба карый торган тәрәзәсендә түбәнге өлгедә рамда минем ак саплы пәке кадалып торырга тиеш. Шуны күргәннән соң Вәсилә кумган тоткан булып тышка чыга, ә без бакча кыймасы аркылы төшеп, элек Ниса түтиләргә, аннан соң безнең авылга китәчәкбез. План шулай иде. Эш бераз бүтәнчәрәк килеп чыкты. Госманны кыйманың теге ягында калдырып, үзем кыйма аша бакчага төштем генә, кайдан сизеп калды дигән үләт тигере ишек алды ягыннан әттерә башлады. Бөтенләй әйтеп тора бит үләт җан, авызын бакча рәшәткәсенә таба сузып, җылап-җылап өрә. Узак уйлап тормадым, кесәдән теге герне алдым да этнең маңгайына кундырдым. Шина бөтен ишек алдын тутырды. Берничә тапкыр бөтерелгәләде, аннары бер читкә китеп тансыз калды. Шул арада мин алдан сөйләшенү буенча тәрәзәнең түбәнге өлгесенә рамга үземнең ак саплы пәкемне китереп кададым. Ул арада эт җылаган тавышка аш өеннән берничә ир кеше килеп чыкты. Кулларында фонарлар, Исмәгыйль абзый үзе дә шунда. Әрле-бирле әйләнеп йөрөделәр. Әбраздан Исмәгыйль абзый кар базы артыннан этнең үлгән гәүдәсен үстереп алып чыкты. Бигрәк акыллы хайван иде җаным, ни булды икән бу ак тырнакка? Этне дә картның үзен дә кызганып куйдым. Катырак сугылган икән шул мискенгә. Ә минем пәке тәрәзә рамына кадалган килеш тора да тора. Вәсилә чыкмый да чыкмый. Бираздан кайдадыр ерактан эреле-ваклы кыңгырау тавышлары ишетелә башлады, исерек авазлар күтәрелде, юлга тупырдатып баскан тояк тавышлары урам өстендә яңгырап калды. Кияүне алып киләләр. Йөрәгем дөп-дөп тибә. Әгәр Вәсилә чыкмаса, Исмәгыйль абзый этен генә югалтып калмас бүген. Юк, чыкты. Нәкъ сөйләшенгәнчә кулында кумган. Әнкәсе баскыч төбенә чыгып, йомшак кына итеп нидер дәште дә кирип китте. Кирип китмәсә дә, барыбер алып китәчәк идем кызын. Тудырган, үстергән, аның эше беткән. Үскәч алып китү, анысы минем эш. Вәсилә нечкә генә итеп тамак кырып куйды. Күз ачып йомганчы ул минем кулымда иде инде. Күтәреп алып бардым да, җайлап кына бакча кыймасының өстенә куйдым. Кыйманың теге ягыннан Госман кулын сузып тора. Кызның уңганлыгына тагын бер кат иман китердем. Очынып кына тора. Ник кенә бер куркып карасын? Ә бит без аны кияүнең авызыннан диярлек тартып алып китәбез. Каңгырау тавышлары колак төбендә үк яңгырап китте. Кемдер урамны яңгыратып киләләр дип кычкырып җибәрде. Хатын-кызларның үзара пышылдаулары ишетелде. Вәсилә, син кайда, Вәсилә? Вәсиләгез кыйманың аргы ягында инде, аны тиз генә таба алмассыз. Ишек алдында ыгы-зыгы. Ә мин Вәсилә белән булышып, тәрәзә рамына кадалган пәкемне онытып калдыра язганмын. Ярар инде, Айдар, калсын инде дип куркып дәшә Госман. Нишләп пәке калдырырга? Ишек алдында кияү җегетләр, хатын-кызлар, малайлар, ишек алдында шырдашу. Ә мин кыймадан тавышсыз, тансыз гына сикереп керәм дә, агачлар арасыннан кача-поса гына килеп, тәрәзә рамына кадалган пәкемне алам. 10 минуттан без инде юлда идек. Аттар пыр тузып чабалар, чаба бирсеннәр.
шулай рәхәтрәк. Енді біздің ығырасыға. Әлі ері шабулап, Зөһрә апа ері шабулап, Мәши ері шабулап, иртәдән бирле мич яна, шажда чыштама тауышы, минем тавышка урында юк, мәш киләләр. Килен үзегә, җимнәрен сызганып алган, итәк кыстырылып булып кулга йыкмый, әнинең авызы колакларына җиткән, киленне кышаткан нәмәсе. Хәер, үземнең дә кәйф күтәренке. Өйләнәм дигән сүз. Әле паркыры күрше белән туган тумача җыелып утырдылар, безне кертмәделәр. Кич белән без җыелып утырдык, аларны кертмәдек. Мулла никахны кылды, Вәсилә хәзрәтле минеке. Теге вакыттагы төсле алма белән атып кына китә алмас. Әни ак келәткә урын җәеп куйган. Узганда барганда кырын күзне генә салып йөрим. Шулай да кыз углашып кайткан җегетләрне, аннан тагын җәйнең исселегеннән авызлары кибеп йөргән авылдашларны бер җыеп сыйламый ярамый бит. Утырыгыз, эшегез, уйнагыз, җырлагыз. Бу кем туйы дигәндә, пәри туйы дип әйтәләр булсын. Әти миннән качырып әзерләгән. Мин әтидән аракы суырны ага. Җегетләр телләренә салына башладылар. Айда, булай сөйли торган булгач, иртәгә без сиңа тагын бер кыз урлап алып кайтып бирәбез диләр. Ул мине мактау. Ул әтине мактау. Менә фәрештә сөтеннән иешкан кешеләр булдык та калдык бит әй. Үземне мактауга чыдап та утырган булыр идем. Бер вакыт Госман Вәсиләне мактый башлады. Кызга тиендең инде, Айдар. Кадерен белеп кенә тор, малай. Кичә койма өстенә күтәреп алганда ялгышлык белән генә кулым биленә тиеп киткән иде. Ай, бил, җан кисәгем. Түзмәдем, Госманны ялдына чакырып чыгардым. Я син телеңә салынмыйча гына утырасың, я мин сине хәзер тәрәзәдән тотып атам. Мактаганга нигә кылтаясың инде, кәләшеңне мактыймыш. Мактарлык җире булганга күрә мактыйм. Сүзеңне үлчәп сөйләшмәсәң, телеңне суырып алып, колак тишегеңә тыгып куярмын. Телемне үзеп алганчы әйтәсе сүзләремне әйтеп битерим дип тырышкан идем, ярый инде алайса, әйтәселәрендә әйтмим. Мин сине әйттерермен. Әйтмәгән сүзләреңне бугазыңнан буып әйттерермен. Нигә миннән әйттерергә? Яшә төшкәч Вәсиләң үзе дә әйтер әле. Син ни дидең, Курмустанау? Әйт, син ни дидең? Вакыты җиткәч Вәсиләң үзе дә әйтер әле дип әйттем инде. Юк, тәлтемеңдә нәрсәдер бар синең. Вәсилә турындамы? Нәрсәгә ул кадәр ярсырга инде? Үзең дә тәк кенә йөрмәгәнсеңдер әле. Җае чыкканда кымтырыклы йөргәнсеңдер. Вәсиләнең дә җаны бар ич. Син булмасаң монда без калдык. Юк, моннан да артыгы кирәк түгел. Я ул моны хәзер күрсәтеп бирә. Я мин үземнең бөтен җыланнарымны бер юл аның өстенә җибәрәм. Эшнең шуңа таба барганын Госман үзе дә сизде булса кирәк. Аның шәнчә бармагында кашы йөрәк төсле итеп куелган көмеш йөзек ялтырый иде. Ул аны минем борныма китереп төртте. Ука, менә монда нәрсә дип язылган? Чынлап та, йөзек кашында кечкенә генә булып, Вәсилә дигән исем янып тора иде.
Мин кинәт айнып киттем. Кулымны Госманның якасыннан ычкындырдым. Янган баганадай басып торам. Кайдан тотынырга, нәрсәдән элеп алырга икәнен белмим. Госман йөрәкне бозып һаман сөйләнә. Ихтимал ул сине кайтмас дип уйлагандыр, Айдар. 2 елга якын бернинди хәбәрсез йөрдең. Хатын булмады. Көтмәгәндә генә кайтып төштең. Ул чагында йөзек минем кулда инде. Син юкта монда 1-2 мәртәбә сабан туе булып алды. Сабан туйларында Мамалай кызларының нишләгәннәрен син үзең беләсең. Бигрәк тә кунак җегетләре белән. Күпме басып торганмын, чайкалып башымны күтәреп җибәрдем. Өйдә шаулашалар, минем керәсем дә килми. Госман кирип китте, мин нидән тотынырга белмичә торам. Birazdan Василия чыкты. Чыкканда кояш төсле иде. Мине күргәч бөтенләй коелып төште. Нишләп болай үзең генә торасың, Айдар? Башың авыртамы әллә? Бар. Кирип кит. Ул кирип китми. Минем янда тора. Авырыйсыңмы әллә, Айдар? Кирип кит диләр сиңа. Кулларым белән капшап, аның кулларын тотам. Җылы, яшәп торган куллар. Ул арада Госманның әйткән сүзләре исемә төшәләр дә, куллары салкын бакага әйләнәләр. Синең белән сүз соңыннан булыр. Бар, келәткә кер дә, мине шунда көтеп утыр. Ул һичбер каршылыксыз келәткә кирип китә. Ярый. Ныклап сөйләшәсе кешем хәзер минем кулда, калганын әкренләп сүтәрмен әле. Бөтенесен бозып ташлау өчен берничә юл бар. Беренчесе башны исереклеккә салып өйгә керергә дә Госманны тотып тәрәзәдән. Ярамый. Госманның ни гаебе бар монда? Кыз үзе кочакка атылгач, Госман пычагын җәйми нишләсен? Аннары тагын ни генә димә, Госман бит минем кунагым. Үз кунагыңны үзең тәрәзәдән тотып бәрү. Ул безнең Янбулат авылында булган хәл түгел. Икенче юл бар. Анысы да ошап бетми. Минем бөтен бәлам шунда, дуслар. Мин эшне уйлап эшли алмыйм. Өченчесе, ашыймы, юкмы дип тормадым. Йөгереп урамга чыктым да зур гына бер таш табып алып, шуның белән үзебезнең тәрәзәгә ял. Пияла шылтырап куелды, калганын мин хәтерләмим. Мин йөгереп үгә кергәндә мәҗлес тузгыган, кешеләр ташны кулдан кулга йөртеп берсенә берсе карашалар. Тәрәзәгә каршы якта утырган Саттар башын тотып изалана. Аның бармак араларыннан кан бәреп чыккан. Таш бөтенләй гөнаһсыз кешегә эләккән. Кешеләр шулай үзара буталышкан арада мин келәткә Василия янына кирип бикләндем. Ул ялгызы елап ята-ята шешенеп беткән. Сүзләрен дә әйтә алмый. Миңа аның сүзләрен ишетергә кирәк. Йомшак тәнне ул кыз тырнак өчен зур, йодрык өчен кечкенә. Гаебе аның нәрсә эшләсәң дә торлык. Шулай да мин аңа тырнак белән дә чиртә алмадым. Ир кеше кулы өчен артык йомшак иде ул. Үч алуның мин икенче төрле юлында беләм. Кидерә торган аякларында. Ләм сүздәшмичә янына киләм, биленә кулымны салам, янып тора кыз. Келәтнең кечкенә тәрәзәсеннән ай күренеп китте. Әти ясап куйган юкагач караватның ак аягы чалынды. Дөньяда ачу килү бар. Үч бар. Шуның белән бергә сулышын еш алып сине көтеп ятучы дәртле кыз бар. Күпме шулай утырганмын. Хәтерләмим. Җибеп китеп бөтенләй егылып төшә язганмын. Утка янсын карават аягы. Ай болыт арасына кирип качты, келәт ишек кинәт караңгыланып калды.
Бая утка баскандай чабулап йөргәндә итегемне ташка бәргән идем. Ятылмаганмы дип шырпы яндырып карадым. Шунда шырпы яктысында күзем төште. Вәсилә караватка яртылаш ятар-ятмас таянган. Аның куе кара чәчләре ак мендәр өстенә тузгып, таралып төшеп торалар. Ичмасам күзем күрмәсен. Шарпыны ырып сүндерәм, аякларымны салып киенәм, ишеккә киләм, чыгып кына китәсе. Аякларым атламый. Нигә анда торасың, Айдар? Кил. Аңлаша башласаң, ятагын озакка китәр. Ятагын җыгылып китеп, алдына чуң бар. Үч булгач, үч булсын. Үзенә түгел, караватына да әйләнеп карамады. Мин хәзер әйләнеп кенә керәм. Бу минем Вәсиләгә беренче тапкыр ялганлавым иде. Икенче тапкыр ялганларга да дөресен сөйләргә дә туры килмәде. Шул чыгып китүдән бер кемгә дә әйтмичә, мин тагын Донбасс ягына юл тоттым. Йөри торгач кайбер хәлләр килеп чыкмаган булса, бу эшләрне шуның белән бетте дип әйтергә дә була. Вәсиләне мин башкача бер кайчанда күрмәдем. Тик онытып та булмады ул бетерчек кызны. Ниндидер бер дә сүнми торган ут ягып китте аның күңелгә. Авылга бүтән әйләнеп кайтмадым. Кайтсам да элекке шикелле каршы алмаслар дип уйладым. Күп кенә эшләрнең башына җиткән кеше бит мин. Уйлап карасам, уйларга җитәрлек. Шуңа күрә уйлап кына карамыйм. Үземнән артып калган чакларда әтиләргә акча салам. Акчасы аз, сүзе аннан да азрак. Минем кайда икәнлекне сорамагыз, җибәргәнне кабул күреп алыгыз. Вәсилә турында ләммим. Әнә йөзек кашын укып торсын. Шулай да үзара гына әйткәндә сагынам мин аны, дуслар. Төшләремә керә. Тик элекке шикелле көлеп түгел, ничектер үпкәләгән төсле булып, җылаган төсле булып керә. Әллә хаксызга рәнҗеттем микән кызыйны? Әнә шулай уйланып, кай чакларда төне белән йокламыйча башылып чыгам. Җәяүләп эзләп китмәкче булам үзен. Иртәгесен яңа мәшәкатьләр килеп чыга да үпкәләгән кызны әллә кая артка куып чыгара. Шулай да бер чакны җир астында йөреп туйгач, әллә авылга кайтып буразнага аякны тыгаргамы дигән уй чын-чынлап башка килгән иде. Катонкымны җилкәгә асып, станциядә булганып йөргәндә, пашпортсыз дип җилкәмнән каптырып алдылар. Хәер, сугыш вакыты. Пашпортлыларны да озак сайратып тормый башлаганнар иде ул чагында. Тегендә турый торалар, моннан патша хәзрәтләре дигәннәре илтеп тыга тора. Буйнысынны үлчәп карадылар да, ярый бу, алдык диделәр. Таш казармаларда әле алай, әле булай дагалый торгач, башкалар кебек миннән дә солдат килеп чыкты булса кирәк. Әле нинди генә кайнар башлы дигән булып, салпы якка салам кыстырып, кавалерист итеп куйдылар. Сугыш җиренә барып чыкканнан бирле атлы разведкада хезмәт итә. Шунысы шәп,
кинәндем ат өстендә йөреп. Кем уйлаган диген, Госман белән бер часка туры килдек. Баласы чагасы турында сөйли, авыл турында, туган тумача турында сөйли. Вәсилә турында ник кенә тешен агартсын. Иске тунны кузгатмыйм, тузаны чыгар ди күрәсең. Шулай да бер көнне сөйләштек. Шундый итеп сөйләштек. Икенче сөйләшергә урында калмады. Барысы да ачылды. Теге чакта ачылмый калганнары да. Ул былай булды. Бер көнне разведка командиры минем янга килә дә әйтә: "Эш бар сезгә, солдат Шаяхметов. Сезнең үзегезгә генә, аннары тагын бер кешегә дибез ди. Үзе эшнең нидә икәнлеген әйтми, күрәсең хикмәтледер. Була бирсен. Мин үзем дә эшнең хикмәтлерәк, куркынычрак булуын яратам. Сделаешь, крест в грудь и на побывку. Крест дигәнен башына капласын. Шулай да авылга кайтырга дигәч кулак торды. Кыскасы, җәйге төнгә каршы без Госман белән икәү урман артындагы Поляк авылында ята торган немец батальонына кунакка киттек. Бурыч ачык. Фланглардан үтеп батальонның артына төшү өчен юллар капшырга, батальон штабының кайда урнашканлыгын дөрес итеп билгеләп кайтырга. Киттек. Госманны минем авылдаш дип үзем сайлап алдым. Төн бик әйбәт. Кызлар белән җегетләр сөйләшеп утыра торган көн. Шундый төннәрдә мин яшь чакларны искә төшереп, авыл урамнарында кычкырып җырлап йөрисем килә башлый. Бу төнне кычкырып җырлау түгел, кычкырып сөйләшергә дә ярамый. Немецның колагы үзе белән. Урманны чыгып җитәрәк, атларны эчкәрәк кертеп, карт бер имән төбенә бәйләп калдырдык. Авыл шунда, урман янында гына дип әйтерлек. Кайдадыр якында гына немец телендә берничә тапкыр команда тавышы яңгырады. Урманнан чыккан кичкенә чишмә авылга җитәрәк инешкә кушылып зур гына суга әйләнеп китә. Суның уң як ярлары куе таллар белән күмелгән. Шуларга ышыкланып, авылга якыная барабыз. Без инде нәкъ авыл турында, тик су аркылы үтү өчен басма да, күпер фәлән дә күренми. Без һаман су буйлатып алга таба үрлибез. Чынлап та, күпер түбәндәрәк авылның көн ягындарак икән. Монда инде тау аслатып, яртылаш таштан салынган складлар, яшелчә базлары тезелеп китә. Теге якта авылның арт урамыннан килеп күпергә таба сузылып торган юл буенда таш кое кала. Бу тирәдә часовойлар күренми. Немецлар бу яктан бик шикләнмиләр ахрысы. Күпер чыдарлык, таллар безнең файдага, яртылаш җиргә сеңеп беткән ташландык складлар берәүне дә кызыксындырмыйлар булса кирәк. Әнә шул берәү дә кызыксынмый торган яктан кинәт кенә без кызыксынсак, начар булмаячак. Мунча табып булмый торган бу поляк җирендә немецларны шәп кенә бер парлап алырга бик ярар иде. Урыннарны билгеләдек, разведка үзенең бурычын үтәде диярлек. Инде хәзер авылның эченә керергә кирәк. Озак уйлап торырга вакыт юк, тизрәк кирәк, күзне йомып кирәк. Нәкъ шулай тиз кирәк вакытта Госман минем белән узак итеп бәхәсләшеп тормакчы була. Эй, Айдар, ник килерәсең син? Җибәрделәр, килдек. Үтәрдәен үтәдек тә. Инде хәзер штаб эзләп йөрмәкче буласыңмы? Ышан миңа, авылда безне чат сайын әҗәл көтеп тора. Аннары тагын үз башың белән уйлап кара. Штаб кайда? Кара мунчада түгел. Кая булса да авылның уртасында калай түбәле берәр йортта. Кайтабыз да шулай дип әйтәбез. Иртәгә безнекен тикшереп йөри, чуртында тикшерми. Эй, үлгәнче сиңа әйтеп каласы бер сирем бар иде. Вәсилә турында. Ичмасам шуны да әйтми калам икән инде. Шамалап әйтте ул моны. Чынлап та, һич көтмәгәндә Вәсилә исеме яңгырап китү исертеп ташлады мине. Кайдадыр Вәсилә бар икән. Әти ясаган юкагач караватның ак аягы, юаш кына мөлдерәп карап калган күзләр бар. Бар,
Атлар янына кайтып мине шунда көтеп тор. Хәзер эшлисе эшләрне бетергәч тә әйләнеп кайтырмын. Госман шуны гына көтеп торган икән, борылды да тизрәк сул буена, таллар арасына йөгерде. Ә мин тәвәккәлләп бер үзем авыл эченә кереп киттем. Бер шарпасыздым, ике эш эшләдем. Тәвәккәл солдат барысында эшли ул. Ярты сәгатьтә узмады, немецларның бер складлары дөрләп яна да башлады. Ялкынның теле күккә күтәрелде. Күрмәсәң күр, Госман! Шау-шу купты, берсен-берсе эттә-төртә солдатлар йөгерешергә тотындылар. Шул ыгы-зыгыдан файдаланып, мин штабның кайсы өйдә урнашканлыгын белеп тә алдым. Калганы миңа кушылмаган. Урманга атлар янына әйләнеп кайтканда, Госман мискин китәргә дә китмәскә дә белмичә аптырап тора иде. Мине күргәч кычкырып ук җибәрде. Неужели син исән? Ис китәрлек нәрсә тапкан? Пишак булсынмы миңа? Инде без менә атларыбызны әкрен генә атлатып, урман юлы белән кайтып барабыз. Матур гына булып таң атып килә. Теге чакны Вәсиләне Мамалайдан урнап кайтканда да таң нәкъ шулай булып аткан иде. Вәсилә дигәннән, бая Госман бит миңа Вәсилә турында сер сөйләмәкче иде. Ние? Икебез дә исән чакта теге сереңне сөйлә инде. Дөресен генә әйткәндә пүстәк, дип ул сөйләмичә котылып калмакчы була. Мин үз сүземдә нык торгач, ахырында ул чыдый алмады, башлады. Син дә шулайдар. Бер дә юкка гына кыздың да киттең ул чакта. Кызыксыну юк, сорау юк. Кыз ташлап чыгып китимеш. Кызы нинди кыз әле? Сусыз кашык белән суырып җитарлык. Дөресен генә әйткәндә, ике куянны бер юлы тотмакчы булган идем мин. Синнән үч тә алмакчы идем. Кызда да өмет юк түгел. Үч? Нинди үч? Теге сабан туен. Хәтерлисеңме? Мамалайда ат йөгертергә барган идек. Син шунда камчы белән минем битемә суктың. Нәкъ 6 айга барды ярасы. Ачуы бетмәде. Кайдадыр эчтә ятты да ятты. Үсте дә үсте. Менә бер заман үч алырга җай да чыкты. Без синең белән Мамалайга кыз урларга киттек. Хәтерлисеңме? Син эчтә, бакча ягында, ә мин койманың тышында. Вәсиләне койма аркылы чыгарабыз. Ә ул мискин әллә куркудан, әллә каушаудан берни белми, кулын суза. Ә мин тукта, ярап куяр әле бу дип, теге ыгы-зыгы килгәндә, аның бармагыннан йөзеген шудырып алам. Тәмам алгысынган кызый. Пычагымны да тыймады. Әсәннән сиңа кызу канлы кешегә шул йөзек җитә калды. Ул моны шундый тәмләп сөйли, әйтерсең авызында сүз түгел конфет. Сөйләрлеге дә бар. Астан эшләгән ул. Миңа хәзер бары тик баш селкергә генә, гаҗәпләнергә генә кала. Гаҗәпләнмәслек тә түгел. Карсак кына бер кешенең эчендә ничаклы явызлык йөргән бит. Борын кимершәкләрем сикерә. Сизенәм яхшыга түгел. Югалган беренче төн өчен, Вәсиләнең шәш чуклары, үземнең җәяү йөрүләрем өчен, барысы өчен бер юлы өзәсем килә. Тик мин авыз ачарга да өлгерми калам. Урман кинәт гөрселдәп куя. Минем атым җиргә капланып төшә. Үземнең мавыгыбрак китүемне хәзер генә немец засадасының тозагына килеп капканнан соң гына сизеп калдым. Ярдәмчем билемдәге гранаталар гына. Минем
Қолыма гранаталар тұтып, дұшманға берілмеші засад үстіне баруымны көргәш, Ғосман жылаған тауыш білән қышқырып жіберді. Башың бар ма, Айдар? Икімізді де қоға биттірәсің бит. Әйләніп қарасам, аның ике қолы да көтәрілген. Тізлері дірілдәп тұра. Біріншісі міне сиңа, қорқақ жан. Жан ашуым білән аның үстіне гранатаны томырдым. Граната иртәнгі урманны яңғыратып шартлады. У, туфрак, аннары тағын біздің ауылның курнос Ғосман барысы бірге буталып, һаваға аштылар. Миндә тағын 3 граната, бір йөрәк қалды. Мәгіз, бусы sizga! Үзебезнекеләр килеп җиткәннәр, мине үлемнең авызыннан тартып алганнар. Туган үскән якларга күптән кайткан юк иде. Санитар поезд белән кайтарып ташлаганнар. Үзем дә белмим. Әллә кайчаннан бирле инде госпитальдә ак палатада ятам. Бик шәп бер хирург киләсе, шул карыйсы диләр. Тизрәк килсен, төзәтсен иде. Аннары тагын ишек кинәт ачылып китсен иде дә, кояш төсле балкып, Вәсилә килеп керсен иде. Шәп хирург дигәннәре кирәк тә булмас иде ул чагында. Терелер иде. Килмәс шул инде ул. Ачулангандыр ул миңа. Эх, син, яшьлек, яшьлек. Сез күренекле сүз остасы, Татарстанның халык язучысы Фатих Хөснинең атаклы «Йөзек кашы» әсәрен тыңладыгыз. Аны Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләл укыды. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан бүгенге тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйлаҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет.